Бүгенге кенде һәр уңган хуҗабикә тузганактан варенье яисә тенәтмә ясап калдырга ашыга. Аның рецептлары белән интернет тулган. Шушы сары чәчәкләрнең нәрсәдән файдасы бар дип сорасагыз әйтәм. Ул иң беренче чиратта организмга тонус бирә, нерв системасын стимульләштерә. Шулай ук паразитларны куа, эшне йомшарта, геморройдан файдалы. Хәтта буын авыртканда да файдасы бар дип әйтәләр. Шулай ук бу сары чәчәкләр организмнан токсиннарны куа икән. Инде тузганак чәчәгеннән дөрес итеп ничек тенәтмә ясарга минем язылучым Камилә ханым Дәрҗеманова өйрәтер. Шушы җәйге матур иртәдә мин тузганак чәчәкләре җыйдым. Шушы тузганак чәчәкләреннән искиткеч шифалы, тәмле булган кайнатма ясарга була. Шушы кайнатманы ясарга барыгызга да киңәш итәр идем. Чөнки табигатьнең шушы вакыты бер вакыт кына. Чәчәкләрне җыйганда, менә шушы ачылып беткән чәчәкләрен генә җыярга кирәк. Менә шундый ябыла башлаганнарын җыярга кирәкми, чөнки алар içендә бөҗәкләр бик күп була. Әйбәтләп юабыз. Юып, бөҗәкләреннән азат иткәч, менә шундый зур дурышлап та юабыз. Аның булган кайбер бөҗәкләре төшеп бетә шунда. Тузганак чәчәкләренең өстенә салкын су салгач, üstüne крышканы каплыйбыз да 7-8 сәгатькә калдырабыз. Менә хәзер кайнатмага тотыначакбыз. Безнең алдан әзерләп куйган менә шушы тузганак чәчәкләре безнең юган, шулай ук 7-8 сәгать суда тотылган әчесе чыксын өчен. Хәзер шушы чәчәкләргә салабыз лимон, бер лимонны ваклап турап салабыз. Менә шулай итеп. Vaklap, turab salabız. İkincisini salabız. Bik faydalı, şifalı kaynatma kilip çıkacak. Bu amalar жылы şey. Şulay yok. Mene hazır apelsinini da turayım. Apelsinini turab salam. Mene şuşu çiçekler üstüne bir zurgana apelsin, 800 dənə çəçək başı. Hazır şuna tiplərin almayız. Tiplərində almasaq, bizning более натуральныйрак килеп чыга менә шушы варенье, тесе дә матуррак була. Кайберләре менә шуның тибен алып торалар, ләкин мин суда тоткач аның әчесе чыгып бетте, шуңа күрә мин аны алмыйм. Хәзер шуңа 1 литр тутырып кайнар су салабыз. Менә ул кайнап чыккан шау кайнар су. Хәзер шуны салабыз. Салабыз да. Һәм кайнатабыз. Менә хәзер без шуны шушы кайнатманы 15 минут кайнатабыз да. Кайнау кергәч 15 минут кайнатабыз. Менә кайный, әйбәт иттереп. Он минут кайнагач, без аны сизәбез. Хәзер менә шушы кайнатылган кайнатманы менә шушы дурышлап аша сиздек. Менә монда хәзер безнең суы гына калды. Менә бу суда бит инде безнең чәчәк кайнатылган су, шулай ук анда безнең лимон белән апельсин. Хәзер менә моның калган чүпләрен, кайнаткан чәчәкләрен түгәбез. Менә шунда куябыз.
Хәзер шуңа 1 килограмм шикәр кымы салабыз. Менә шуны хәзер салабыз. Һәм алып куябыз. Хәзер шуны куйырганчы кайнатабыз. Менә шунда куйырганчы кайнатабыз. Ул где-то 30 минутлар чамасы була, кайсы вакытны 20 минутта да куйыра. Менә хәзер шушы кайнаткан, куйырганча кайнаткан вареньены менә шушыны аша сизәбез аның теге чәчәкнең пылсалары, чүпләре калмасын өчен. Безнең менә сизгәч, менә шундый куе кайнатма килеп чыкты. Исе дә матур. Менә шуны берне салып җибәрик. Менә нинди куе кайнатма килеп чыкты. Тузганакның чәчәкләрен җыеп кердек, әйбәтләп юдык һәм ярты сәгать тозлы суда тоттык. Хәзер без шушы тузганак чәчәкләреннән шундый шифалы, тәмле салат ясаячакбыз. Менә мин аларны тапыйм, бак кына иттереп. Менә шушы салатка хәзер менә шушы чәчәкләрнең пылсаларын, сиркәләрен ezib салабыз. Чөнки ул искиткеч витаминнарга бай. Менә шушы салатларның, чәчәкләрнең пылсаларын, сиркәләрен ezib салгач, ул бик туклыклы, витаминлы салат килеп чыгачак. Ә хәзер шуңа тагын берничәне салам. Хәзер лимонны сыгып салабыз. Менә шулай итеп салабыз лимонның суын. Һәм көнбагыш майы салабыз. Көнбагыш майы салабыз да. Һәм кашык белән былгатабыз. Менә бик тәмле, туклыклы салат килеп чыгачак безнең. Бу организм өчен бик файдалы. Бигрәк тә хәзерге вакытта витаминнар белән байыта. Аңарда С витамины, холин дигән матдә бар. Инулин дигән. Менә шушы шикәр авыру вакытында да бик файдалы. Шулай аяклар сызлаганда, буыннар сызлаганда шулай бик файдалы салат. Сироп өчен юылмаган, менә шушы чиста яңа җыеп кирелгән бу тузганак чәчәкләрен менә шушы банкаларга тутырабыз. Менә банкаларга тутырабыз һәм шикәр кымы салабыз. Шәй селкетә, тыгызлап тутырабыз. Тагын шикәр кымы салабыз. Тагын моны салабыз. Шулай тыгызлап, әйбәтләп тутырабыз. Ул 1-2 көндә өлгерә башлый, үзенең сугын бирә. Менә шушы чәчәкләр үзенең сугын биреп, анда бер витамин да югалмый. Чөнки кайнатканда ул үзенең витаминнарын бераз югалта. Менә шулай итеп тыгызлап тутырабыз да. Караңгы урынга куябыз. Бер көн алыннан ясап куйган шушы чәчәкләрнең сиробы, менә аның сиробы, менә уже үзенең сугын бирә башлаган, менә карагыз. Менә шулай итеп кире истәп куйсак та ярый. Менә хәзер шуңа кире истибез. Тузганакны экологик бик чиста районнардан гына җыярга мөмкин. Югыйсә шушы үсемлектәге зарарлы матдәләр кешенең организмына күчәргә мөмкин. Бу сары чәчәкләр үзләре аллергия бирми. Ләкин тузганак вареньесын күп ашасаң, битеңә күп итеп бишәләр чыгарга мөмкин, яисә диатез барлыкка килергә мөмкин. Әгәр дә инде сез гастриттан азапланасыз икән, яисә сезнең үт куыгызда таш бар икән, тузганак вареньесын ашарга киңәш итмиләр. Шулай ук тузганак вареньесын төнәтмәсен 1-2 кашык кына ашарга кирәк. Ә күп ашасаң, зарары булырга мөмкин.